Сәлем шаяннар! Табиғат дөньясына сәяхәт итәр вакыт җитте. Бүген бергәләп Сыртлан белән танышырбыз. Сыртлан – кыргый табигатьтә яшәүче имезүче җан иясе. Тышкы кыяфәте белән бераз бүрегә һәм эткә охшаган. Әлеге җәнлекне дала һәм саванналарда очратырга була. Сыртлан Африка материгында яши. Ул Кения, Судан, Намибия кебек илләрдә гомер итә. Сыртлан уртача гәүдәле җан иясе. Ауырлыгы 50-60 килограмм. Гәүдә озынлыгы якынча 160 сантиметр. Сыртланның гәүдәсе йон белән капланган. Аның төсе төрле була. Бу сыртланның төренә һәм яшенә бәйле. Гадәттә әлеге җан иясе саргылт соры төстә була. Йонында кара төстәге таплар да бар. Кыргый табигатьтә сыртланның 4 төре бар. Алар бер-берсеннән яшәгән урыны һәм төсе белән аерыла. Сыртлан ерткыч җан иясе. Ул вак җәнлекләрне аулый. Шул рәвешле аларның санын көйләп тора. Шуңа күрә сыртланны дала санитары дип атыйлар. Кайвакыт ул кош ояларында туздыра. Азык җитмәсә, йорт хайваннарын да аулый. Сыртлан карбыз, кавын кебек җимешләрдән дә баш тартмый. Гадәттә сыртланны куркыныч җәнлек дип уйлыйлар. Тик бу чынлыкта алай түгел. Еш кына сыртланны кулга ияләштерүчеләр дә бар. Ул кешегә тиз ияләнә. Эт кебек кешенең тугры дустына әйләнә. Тик моның өчен аны тиешенчә тәрбияләргә кирәк. Сыртлан турында бүген күп нәрсә белгәнсездер шаяннар. Хәзер сорауларга күчик. Сыртлан Австралиядә яшиме? Юк, аны Австралиядә очратып булмый. Бәлки ул Көньяк Америкада яшидер? Юк. Юк, ул анда яшәми. Алайса Сыртлан Африка материгында яшиме? Әйе, җавап дөрес. Хәзер икенче сорауны тыңлагыз. Сыртлан үлән ашаучы җәнлекме? Юк. Юк, әлбәттә. Алайса ул бөҗәкләр белән туйнамы? Юк. Юк, ул бөҗәкләр ашамый. Бәлки ул ерткыч җәнлектер? Әйе, бик дөрес шаяннар. Ул ерткыч җан иясе. Табигать дөньясында нинди генә җәнлекләр юк. Бүген шуларның берсе Сыртлан белән таныштык. Киләсе тапшыруда тагын бер җан иясе турында сөйләрмен. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!